Исәнмесез укучылар, бүгенге дәрестә ноктадан турыга кадәрге ераклык һәм параллель турылар арасындагы ераклык темасы белән танышырбыз. Иң беренче ноктадан турыга кадәрге ераклык төшенчәсе белән танышып китик. Моның өчен ниндидер А турысы һәм бу турыда ятмаган А ноктасы алыйк. Шушы ноктадан А турысына AH перпендикуляре үткәрик. Һәм H ноктасы белән тәңгәл килмәгән А турысында ниндидер M ноктасы билгелик. Һәм AM кисемтәсен үткәрик. Монда AH A турысына үткәрелгән перпендикуляр булды. AM A турысына үткәрелгән авышма дип атала. Килеп чыккан AMH эчпочмагы туры почмаклы. Туры почмаклы эчпочмакта AH катет, AM гипотенуза. Туры почмаклы эчпочмакта гипотенуза һәрвакыт катеттан зуррак. Демәк, AH AM авышмасыннан кыскарак килеп чыга. Демәк, ноктадан турыга үткәрелгән перпендикуляр шушы ук ноктадан берилгән турыга үткәрелгән авышмадан кыскарак. Ноктадан турыга үткәрелгән перпендикулярның озынлыгы бу ноктадан турыга кадәрге ераклык дип атала. Демәк, AH A ноктасыннан A турысына кадәрге ераклык була. Ноктадан турыга кадәрге ераклык бу нокта белән әлеге туры нокталары арасындагы ераклыкларның иң кыскасы була. Түбәндәге рәсемдә Б ноктасыннан П турысына кадәрге ераклык 3 см, С ноктасыннан бу турыга кадәрге ераклык 5 см-га тигез. Параллель турлар арасындагы ераклык төшенчәсен керткәнче, параллель турлар белән бәйле бик мөһим үзлекне карап китик. Теорема. Һәр ике параллель турының барлык нокталары икенче турыдан тигез ераклыкта урнашкан. Әлеге теореманың исбатлауы белән дә танышып китик. Исбатлау өчен ниндидер А һәм Б параллель турларын тикшерик. Һәм А турысында ятучы ниндидер А ноктасы алыйк. А ноктасыннан Б турысына AB перпендикуляры үткәрик. Һәм исбатлау өчен А турысында теләсә нинди X ноктасы алып, шушы X ноктасыннан Б турысына кадәрге ераклыкның AB-га тигез булуын исбатлыйк. Демәк, X ноктасыннан Б турысына перпендикуляр үткәрик. Һәм Y дип тамгалыйк. Ягъни безгә AB-ның X, Y-ка тигезлеген исбатларга кирәк. X, Y B турысына перпендикуляр булгач, X, Y A турысына да перпендикуляр. A белән Y нокталарын тоташтырып куйсак, ике туры почмаклы эчпочмак килеп чыга. Эчпочмак A, B, Y һәм эчпочмак A, X, Y. Бу ике эчпочмак тигез. Чөнки беренчедән AY гипотенузасы уртак. Икенчедән, A һәм B параллель турларын AY кисүчесе белән кискәндә барлыкка килгән 1 һәм 2 почмаклары тигез. Алар аркылы ятучы почмаклар. Демәк, ABY һәм AXY эчпочмаклары гипотенузасы һәм кысынкы почмагы буенча тигез. Тигез эчпочмакларның тиңдәшле элементлары да тигез була. Демәк, AB һәм XY катетлары шулай ук тигез дигән сүз. Шулай итеп, A турысының теләсә кайсы X ноктасы B турысыннан AB ераклыгында урнашкан. A турысыннан шул ук ераклыкта урнашканлыгы үзеннән үзе аңлашыла. Теорема исбатланды. Әлеге теоремадан чыгып, параллель турлар арасындагы ераклык билгеләмәсе белән танышык. Билгеләмә. Параллель турларның берсендә ирекле рәвештә алынган ноктадан икенчесенә кадәрге ераклык бу турлар арасындагы ераклык дип атала. Бүгенге дәрестә ноктадан турыга кадәрге ераклык һәм параллель турлар арасындагы ераклык төшенчәләре белән таныштык. Теория өлешебез тәмам.